Исәнмесез? Башта бер гөнаһым турында үзем таныйм әле. Бер-ике ай элек шундый фикер әйттем шушы тапшыруда. Наданлык ул бик зур дәһшәткә ия көч. Невежество есть демоническая сила, которая принесет огромные беды дигән фикер. Аны мин Фридрих Энгельс сүзләре дип әйттем. Махсус. Мин әйтәм, бу канатлы сүзләрне белгән кеше әйтер. Энгельсныкы түгел бит бу дип төзәтер һәм мин ул акыллы кеше белән, белемле кеше белән фикер алышырмын, дуслашып китәрмен дип уйладым. 2 ай көттем. Беркем дә мине төзәтмәде. Ә бит бу сүзләрне, крылатый слова, яки канатлы сүзләрне татарча, урысча белгән кеше дә белергә тиеш. Ул Карл Маркс сүзләре. Һәр хәлдә бу фикернең үзем булса да белгән кешеләр бар микән, юк микән? Аны тикшерү бер дә кыен түгел хәзерге интернет заманында. Яндекска керәсез дә сез язасыз. Невежество, демоническая сила. 3 кенә сүз язасыз. Шунда килеп чыга ул. Нинди әсәрдә кем әйткән? Үпкәләүемнең сәбәбе менә шул. Хәзер наданлык көчле, битарафлык көчле икән һәм шушы наданлык белән көрәшергә тырышмавыбыз нидән килә һәм ничек бу баткаклыктан чыгарга дигәндә әлбәттә мин матбугат, мәгълүмат чарасы, газет, журнал турында әйтәм. Менә шушы кагаз басмаларны, телевизордан яки интернеттан укыла торган текстларны без үзебезнең университет, академия дип санарга хаклыбыз. Алар гына безне наданлыктан тартып чыгарыр иде дә, ләкин хәзер беләбез инде күпләребез төрле детективлар карый, яки берәр көнкүреш драмасын карый, яки комедия карый, яки берәр концерт барып карый. Менә Казан утларының октябрь саны. Укыган кеше укый. Бу журнал калын, ләкин андагы романнарны, пьесаларны, шигырьләрне укыган кешеләр бар. Казан университеты доценты Илһам Фаттахов шундый хат язып җибәргән журналга. Бик яхшы укыйла торган әйберләр бар монда дигән. Роза Тофетулованың язмаларның дигән романын укыган ул. Ринат Мөхәммәдинең Ак кагаз нидән саргая дигән романын укыган. Рәхил Зайдулланың Кол Шариф романынан өзекне укыган. Рафис Корбанның Ваттан романына карата да фикерләр әйткән. Муса Җәлил турында бу. Фуат Гали Мулин, Фәрит Батталов фикерләре дә уйга салганнаны. Рүзәл Мөхәммәд Шаның Токташ турындагы сценарийында укыган. Ягъни Илһам Фаттахов үзе дә гыйлем кеше һәм зур кызыклы әсәрләр тапкан монда. Һәм башкалар да таба. Моның өчен аспирантура бетергә кирәкми, хәреф танырга кирәк. Әлбәттә, татарча хәрефне белмәгән кеше теләсә, аша да карый һәм өйрәнә дә, укый һәм үзенә дөнья аша. Моның өчен Иван Грозныйны сүгәргә дә кирәкми. Федераль үзәктән ниндидер махсус карарлар, зур ниндидер өстәмәләр дә, финанслар да кирәкми. Тутарга да булган тамашаларны карарга. Әйтик, шушы октябрь санында нинди әсәрләр күрәбез без? Рәшит Башарның шигырьләрен, Камил Кәримов сатирик язучы Исемсез хат дигән роман элегиясе чыккан. Ләбиб Лерон аның шигырьләре бар. Лондонда яшәүче милләттәшебез Рөстәм Сүлти Кым күчә, Бархан күчә дигән шигырьләре. Айдар Халимның хикәясе Искитмәле Исмәгыйль укыдым. Зун повесть кебек зур хикәя бу. Рәсимә Гарифуллинаның шигырьләре. Илгиз Зәйниевның драмасы. Һәм әле анда Зөфәр Гыймаевның Киндек бабай дигән хикәясе. Илсәр Ихсанованың да хикәясе. Роберт Миннуллинның Мустакарим турында истәлекләре һәм башкалар. Менә күпме әсәрләр үзенә алган һәм алар нәфис әсәрләр. Аларны уку җиңел һәм байыктыру өчен үзенең башында әз генә фикер илә торган сәнәк ябы булырга тиештер. Бер карасаң әллә ни катлаулы да түгел инде. Менә ватаным Татарстанның калын саны. Элек тальян, хәзер кальян тарталар дип әйтелә. Мәдәният учаклары турында бу. Бер дә катлаулы түгел. Шунда бер сан китерелә. Татарстанда 2017 елга кадәр 5 ел эчендә 257 авыл мәдәният йорты төзелгән. Менә шушы эшкә 2,5 миллиард сум акча бирелгән. Гади, ләкин кайсы җирдә шул кадәр күп мәдәният учаклары төзелгән кыска вакыт эчендә? Бу мәкаләнең истәлеген ачарга шундый сүзләрдә ярдәм итә. Мәдәният йорты дискотека урынына түгел. Яки безгә караоке кирәк. Шул уксанда Җәүдәт Миннуллин исемле
зур галимебезнең дөньядан китүе турында язма бар. Чыннан да зур кайгы. Менә кем гыйлемле кеше иде. Һәм күпме китаплар чыгарды, һәм Миркасим Госмановның шәкерте дөньядан китте. Казан университетында укытты, китаплар чыгарды, һәм шундый сорау туа. Җәүдәт Минуллин кебек кеше киткәч, кем каласың безнең наданлыкны сыйклатырга? Безнең газетның беренче битенә карасаң да, кеше аңларлык әйберләр басылганында, Русиядә бәхетнең бәясе күпме? Бик үк гыйлемле булмасаң да, бу сорауны аңларга мөмкин инде. Эчүчелек кимегән, эчеп үлүчеләр арткан. Һәм башка шундый язмалар. Шәһри Казан, әлбәттә Казан шәһәренең татарча газеты булуы кирәк, һәм татарларның үз газетасын шәһәрдә торып та укуы кирәк. Күпме әйтергә кирәктер, ләкин гыйлемсезлек кымачалый күрәсең. Бер генә фактны әйтәм шушы саннан. Нигериядә яшәгән бер карт ташбака үлгән. Ул дөньядагы иң карт ташбака булган. Алагбе дигән бу ташбаканың яше күпме дип уйлыйсыз? 344 яшь. Ягъни ул 17нче гасырда туган. Сез инде әйтерсез, хәзер инде газет журналны кем укый? Телевизор карыйбыз, интернет бар диярсез. Хак. Ләкин сез татарча нинди телевизорлар карыйсыз, нинди тапшырулар карыйсыз, беләсезме? Мин танышларымнан сорап карадым. Ничә татарча телеканал беләсең дип. Белүчеләр аз булып чыкты. Яңа гасыр бар, әйе. Тагын ниндиләрне беләсез? Россия каналының Татарстандагы бүлеге татарча ничә сәгать тапшырып барганын беләсезме? Мәйдан телеканалын беләсезме? Аның урынына яшәргә тырыша без дигән рекламалаган бер канал бар әле. Һәм туган тел дигән Уфада чыккан каналны кабель телевидениесе карап була. Һәм башка тагы каналлар бар. Ничәмә телевидение каналы гына бар. Кайберләр, аларның кайберләре иярчен аршадат килә. Без аны карап үзебезнең наданлыкны киметергә булдыра алыр идек әлбәттә. Яңадан акыллы баш галим кешеләр сүзенә кайтыйк әле. Мәдәни җомгада төгәл фәннәрне татарча укытырга кирәк дигән мәкалә басылып чыккан. Аның авторы физика математика фәннәре докторы Борис Тимиркаев. Ышанмассыз, бәлки ризада булмассыз, ләкин тыңлагыз әле бу абзыйны. Ни өчен математиканы татарча укытырга кирәк? Белмичә әйтми бит ул аны. Наданлыктан әйтми. Шул ук санда академик Римзил Вәлиевның бер мәкаләсе бар, мәгълүмат чаралары турында укып бирәм. Татар телендәге газеталарны укучылар саны соңгы елларда туктаусыз кими. Бу процесска ничектер бер чик куелмаса, милли рухыбызны, телебезне, мәдәниятебезне саклау мөмкинлекләре тагын да зуррак тизлек белән югала барачак дип әйткән Римзил Вәлиев. Бәхәсләшмибез. Кызык өчен бу русча газетны күрсәтим әле. Звезда Поволжья. Беренче битендәге берничә хәбәр татарга бәйле. Этнос и язык. Бары тик татар теле һәм милли яшәеш турында Рәшит Әхмәтовның баш мөхәррирінің мәкаләсе. Индус Таһировның язмасы Кырым татарлары турында. Слово о стратегии. Стратегияны оныта башладык. Ләкин Казан университеты профессоры Мидхәт Фарукшин үзенең фикерләрен әйткән. Бу стратегияның иң башында дигән ул татар халкының башынан кичкән юлын һәм ничек изилгәнен, ничек тапталганын әйтергә кирәк дигән. Сохраним родной язык дигән мәкалә шул ук Римзил Вәлиевныкы һәм башка шундый язмалар тулып ята, ә бит газет урысча. Ягъни наданлыктан котылырга, теләсә нинди телдә укырга, милләтебез турында белергә, туган телебезне, мәдәниятебезне белергә бик җиңел. Укырга, карарга, уйларга, кызыксынырга кирәк. Хәзергә сау булыгыз.